إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, җир һәм күкләрне алты көн эчендә төзеп, тәмам иткән, җир һәм күкләрнең, бөтен барлыкның хуҗасы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы җыелышкан җомгаларыбызда ишеткән вәгазьләребез белән, алган гыйлемнәребез белән иманнарыбызны куәтләргә насыйп итсә иде. Җәмәгать Җабир ибн Абдулла дигән сәхабә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән васыятьне тапшырган. Бу җәмәгать васыятькә бу җәм, бу васыятькә нык игътибар итәргә кирәк. Чөнки шушы васыятькә бәйле безнең кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә белән очрашуларыбыз. Ничек очрата ул безне? Ничек каршылый? Үләренә өч көн калган иде, ди. Пәйгамбәребезнең вафат булуына өч көн бар. Шушы вакытта янындагы кешеләргә әйткән. Җабир ибн Абдулла тапшыра радияллаһу анһу. Ла ямутанна ахадукум илля ва хуа юхсину занна биллах дип әйтте. Сезнең арагыздан берегез дә үлә күрмәсен. Кайчанга хәтле? Аллаһ Тәгалә хакында яхшы уйда, яхшы фикердә булмаган хәлдә. Аллаһ Тәгалә хакында начар уйлый күрмәгез ди. Аллаһ хакында гел яхшы уйда булыгыз ди. Юк син. Ягъни, ничек? Аллаһ Тәгалә мине гафу итә дип уйларга кирәк. Гафу сораганнан соң, гафу сорамыйча катлы-катлы гөнаһларны эшләп тә Аллаһ мине гафу итәр әле дип рәхәтләнеп йөрү түгел, гөнаһ эшләгәннән соң шушы гөнаһың өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу соравың, гөнаһларың өчен куркуың һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә мине гафу итәр дип өметләнүең яхшы уйда була. Дога кылган вакытыңда нәрсә дә булса сорыйсың. Күңелеңдә Аллаһ Тәгалә бу доганы кабул итмәс инде. Кабул итәргә дә мөмкин инде, ләкин гафу минем шушы догамны кабул итмәскә дә мөмкин бит. Кабул итмәс инде минем догамны дип уйлау. Җәмәгать, Юныс галәйһиссәлам балык карнында өч кат караңгылык астыннан төн караңгылыгы, диңгезнең караңгылыгы һәм балык карнындагы караңгылык эченнән Аллаһ Тәгаләгә өметен өзмичә, Аллаһ Тәгаләгә ялварды. Лә иләһә илля әнт. Эй Аллаһ, юк синнән башка иләһ. Инни кунту миназ залимин. Мин гадел булмадым. Мин дөрес эшләүчеләрдән булмадым, Раббым, дип әйтә. Аллаһ Тәгаләгә ялвара. Өч кат караңгылык артыннан, балык эченнән Диңгез караңгылыгы һәм төн караңгылыгы аша Аллаһ Тәгалә ишетә үзенең бәндәсенең ялваруын. Һәм ул Аллаһ Тәгаләгә чын күңеленнән ышана, Аллаһ Тәгалә хакында яхшы уйлый. Ягъни фикеребез Аллаһ Тәгалә хакында яхшы булырга тиешле. Ни өчен без җәмәгать намазны башлаган вакытта Аллаһу әкбәр дигәннән соң ничек укый башлыйбыз? Субханәкә Аллаһуммә. Нәрсә дигән сүз, җәмәгать? Эй Аллаһ, син бөтен кимчелектән, бөтен гаептән пак. Синең бернинди гаебең юк. Син эшли торган бөтен эшләр гадел. Дип Аллаһ Тәгаләне пакълыйбыз бөтен кимчелектән. Моны фәрештәләр дә әйткәннәр. Калу субханәкә ла илмә ләнә. Эй, Раббыбыз, безнең гыйлемебез юк, син бөтен кимчелектән пакь Раббым, Раббыбыз, дип әйткәннәр фәрештәләр. Бөтен кимчелектән паксың дип. Шуның өчен җәмәгать нинди генә авыр хәлгә калган очракта да, тормыш җәмәгать ул җиңел бара торган әйбер түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Лакад халакнал инсана фи кабад." Кешене ди мәшәкать эчендә яраттык. Бер мәшәкатьне бетердем дип уйлыйсың, икенче мәшәкате чыга. Ягъни мәшәкать көндәлек мәшәкатьләр түгел. Ул күңелле мәшәкатьләр. Авырлыклар, төрле сынаулар килергә мөмкин кинәт кенә өстеңә ишелеп төшкән сыман. Менә җәмәгать шушы вакытта Аллаһка карата яхшы уеңны саклап кала белергә кирәк. Җәмәгать, мин сезнең игътибарыгызга бер хәдисне китермәкче булам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, фәрештәләр Аллаһ Тәгалә янына күккә ашканнан соң Аллаһ Тәгалә аларны каршы ала. Ә кабалтум вәләдә абди, минем бәндәмнең баласын алдыгызмы, җанын алдыгызмы? Ди. Минем бәндәмнең баласының җанын алдыгызмы? Аллаһ Тәгалә белә, бөтенесен белеп тора. Ләкин Аллаһ Тәгалә сорый фәрештәләрдән махсус. Фәрештәләр әйтәләр, Эй Раббыбыз, алдык. Синең әмрең буенча алдык. Аллаһ Тәгалә яңадан сорый, Ә кабалтум сәмәрата фуадихи? Аның йөрәгенең җимешен алдыгызмы? Аның йөрәк җимешен алдыгызмы дип сорый. Фәрештәләр әйтәләр, Әй Раббыбыз, алдык. Нәрсә дип әйтте шул вакытта? Калу хамидаллаһа. Сине мактады, ди. Сине мактады, әлхәмдүлилләһ дип әйтте. Без кайчан әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез, җәмәгать? Ничек хәлләр, кардәш дип сораган вакытта, хәлләребез әйбәт булса, әлхәмдүлилләһ диябез. Бу безнең телебездә яхшы хәлләр дигән сыман, ләкин ул алай түгел. Аллаһка мактау дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз. Гел ни өчен мактыйбыз? Нәрсә булса да, хәлебез авыр булса да, җиңел булса да, Аллаһка мактау. Чөнки ул гадел, ул бер нәрсәне дә белмичә болай гына эшләми. Ул берне алса, икене бирергә мөмкин. Икене алса, өчне бирергә мөмкин, арттырыбрак бирергә мөмкин. Без белмибез, адәм балалары, наданбыз. Бу кеше хәмидәкә сине мактады дип әйтәләр фәрештәләр. Вастарҗаа. Һәм инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун дип әйтте. Бу җәмәгать иманның куәте, иманның галәмәте. Инна лиллаһи без Аллаһныкы дип әйтте. Вә инна иләйһи раҗиун, һәм без Аллаһ янына кайтачакбыз, дип әйтте. Шул вакытта Аллаһ Раббыбыз фәрештәләргә мөрәҗәгать итә. Аңа махсус өй салыгыз. Шушы кеше миңа тел һәм теш тидермәгән өчен, мине сүкмәгәне өчен, Миңа ачуланмаганы өчен, мине мактаганы өчен, Убну ләһу бәйтән фил җәннәти. Җәннәттә аерым, җәннәткә кертегез генә түгел, җәннәтле итәм генә түгел, аерым бер өй салыгыз. Вә сәммуху бәйтәл хамд. Һәм мактау йорты дип атагыз. Аллаһыны мактый торган, мактаган кешенең йорты дип әйтегез. Әй, шуңа исем кушыгыз. Вәсәммуху бәйтәл хамди. Җәмәгать нинди авыр сынау. Шушы сынау каршында кайбер кешеләр бу баланың яки минем нинди гаебем бар? Ни кадәрле мин ничә еллар буенча инде намаз укыдым. Ураза тоттым, калдырганым булмады. Гел зикер тәсбихта. Харамнарны эшләмәдем. Хаҗга да бардым. Ни өчен Аллаһ мине шушылай газаплый? Ни гаебем бар минем дип әйтү җәмәгать, бу Аллаһ хакында начар уйлау була. Һәм менә әгәр шушы уйда китеп барсаң үзең шушы уй вакытында һәм гомерең буе шушылай уйлап яшәп, рәнҗеп, Аллаһ Тәгаләгә рәнҗеп яшәп китеп барсаң, Аллаһ Тәгалә дә сиңа рәнҗи. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Әнә гиндә занни абди, фәльязунна би ма шә. Хадис кудси. Кудси хадис ул Аллаһ сүзе, пәйгамбәребез сүзе түгел, пәйгамбәребез алып китергән генә, ләкин Коръәндә юк. Ул хадис кудси дип атала. Мин шушындый Бәндәм минем турында нәрсә дип уйлый, мин шундый. Минем турыда теләсә нәрсә уйласын, ди. Кирәк мәрхәмәтле дип уйласын, кирәк мәрхәмәтсез дип уйласын, кирәк гадел дип уйласын, кирәк гаделсез дип уйласын. Ләкин ничек уйлый, мин аңа шушындый карашта булырмын. Җәмәгать дөнья сынау йорты. Чирләп киттең икән, исеңә төшер, Аллаһ Тәгалә Әюб галәйһиссәламне үзенең пәйгамбәре буларак яратты. Иблис, Иблис әйтте, Сәламәтлеге яхшы булганга күрә, балалары матур, чибәр, ир балалар, кыз балалар бар, терлекләре күп, бай, нишләп намаз укымасын, нишләп гыйбадәт кылмасын, дип әйткән Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгалә шайтанга аны ирекле кыла. Сына, Нәрсә уйлар икән минем хакта? Әюб алейһиссәламне җәмәгать үзегез беләсез, яхшы беләсез. Терлекләре дә үлә. Бер-бер артлы алма шикелле балалары үлә бер-бер артлы. Һәм үзенә ахыр чиктә яман бер чир йога, тәне бозыла башлый. Изолировать итәләр бөтенләй шәһәрдән, алып чыгып китәргә кушалар. Бу җәмәгать пәйгамбәр 18 ел буе без әзрәк моннан тешебез сызласа, әзрәк башыбыз авыртса, нишләргә белмибез. 18 ел буе җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре, сөекле пәйгамбәренең тәннәре чери. Абыйлары да янына килми. Шәһәр халкы бөтенләй килми. Карантин, алып чыгып кит шәһәр, шәһәрдән читкә. Хатыны Рахимә, рахимәһуллаһ, хатыны Рахимә күтәреп алып чыгып китә шәһәр читенә. 18 ел буе ирен тәрбияли җәмәгать, 18 ел буе тәне череп ята. Гел Аллаһ Тәгаләне зикер итеп, Аллаһ Тәгаләне мактап, Аллаһ Тәгаләне мактап, Аллаһ Тәгаләгә тәсбих әйтеп ята. Йөри дә алмый. Баса да алмый, утыра да алмый. Соңыннан Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә Җәбраил аләйһиссәламне җибәреп, Әюб аләйһиссәламне яңадан терелтеп, яшь егетләр шикелле ясап, яңадан элеккеге сәламәтлеген кайтара. Хатыны шәһәрдән хезмәт итеп ризык алып кайткан вакытта ирен танымый. Без анарга, ди, байлыкларын кире кайтардык, ди. Нигъмәл габд, ди Аллаһ Тәгалә. Нинди күркәм бәндә, ди. Нинди күркәм колым ул минем, ди. Нигъмәл габд иннәһу әүвәб, ул тәүбә кылучы. Катлы-катлы тәүбәләр кылучы ди минем бәндәм, ди. Җәмәгать, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дөньяны җәннәт иттереп яралтмаган, дөньяны Аллаһ Тәгалә сынау йорты ди. Линәблүәһум ди, бәлаләндереп сыныйбыз ди. Шуңа күрә кайбер кешеләр гарип балаларны күрәләр дә, ни өчен Аллаһ Тәгалә шушындый балаларны дөньяга китергән? Мин моны башыма сыйдыра алмыйм, логикага сыймый. Ни өчен? Ягъни Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйламый. Мин шөкер итсен дими. Мин шөкер итсен өчен дими. Чөнки җәмәгать, әгәр шушындыйлар да булмаса, без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүчеләрдән, үзебезнең сәламәтлекләребезне дә кадерен белмәүчеләрдән булыр идек. Икенче берәү шулай ук әйтә, мәрхәмәтле түгел инде Аллаһ Тәгалә ди. Нишләп шуның хәтле мәрхәмәтсез ди Аллаһ Тәгалә ди. Яшь балаларны ала ди, яшь, яшисе дә яшисе бит, дип әйтә. Ә теге бәндә ничек дип әйткән? Әлхәмдүлилләһ. Шатланып әйтү түгел ул, җәмәгать. Ул әлхәмдүлилләһ, ул Аллаһ Тәгаләнең хөкеменнән риза, ул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән риза. Әлхәмдүлилләһ ди. Һәм шуның өчен шушы иң авыр сынауга сабыр итеп, Аллаһ хакында яхшы фикердә булып калган бәндәсенә Аерым өй салырга куша Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә. Салыгыз анарга аерым махсус йорт. Аны мактау йорты дип атагыз, ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үләр алдыннан үләренә өч көн иде, ди Җабир ибн Абдулла. Шушы васыятьне әйтте, ди. Белегез дә, Аллаһ Тәгалә хакында яхшы фикердә, яхшы уйда булмаган хәлдә үлеп китә күрмәсен һәм үлгән вакытында да Аллаһ Тәгалә мине гафу итәр дип өметлән, Аллаһ хакында яхшы уйла. Аллаһ Тәгалә минем гөнаһларымны гафу итмәс инде, җәһәннәмле итәр инде дип уйлама. Өметлән һәм курык, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләдән курык, гөнаһларың өчен курык һәм үзеңнең изгелекләрең өчен шатлан һәм Аллаһ Тәгаләдән өмет ит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үләр алдыннан бер егет янына кереп, аның хәлен сорый. Эй егет, ничек синең хәлең? Үләр алдыннан. Егет әйтә, Гөнаһларым өчен куркам, ди. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең гафу итүен өмет итәм. Пәйгамбәребезнең җавабы, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр кешедә шушы ике халәт, шушы ике әйбер булса, гөнаһлары өчен курку һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет итүе, Ул вакытта Аллаһы Тәгалә аның гөнаһларын гафу итәр, ди, һәм үзенең рәхмәтенә алыр. Ләкин, җәмәгать, бу буш хыял, гамәл кылмыйча гына, кәсеп итмичә генә, минем күңелем чиста, Аллаһ Тәгалә мине берәр кая куяр әле, Гафу итәр әле дип, гамәл кылмыйча гына, гөнаһлардан тәүбә кылмыйча гына, истигъфар кылмыйча гына яшәү дигәнне аңлатмый, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә турында яхшы уйда бул һәм яхшы гамәл кыл. Аллаһ хакында яхшы уйда бул һәм яхшы гамәл кыл, изге гамәл кыл. Менә шул вакытта уйларыбыз яхшы булачак, иншаллаһ. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да Аллаһ хакында һәрвакытта яхшы уйда булып, үлгән вакытыбызда да аның рәхмәтен өмет итеп вафат булырга, иман белән күчәргә һәм Аллаһ Раббыбыз каршысында вәгъдә кылган аның Фирдәүс җәннәтләренә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.